Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Бүтін дөнья татарча язачак. Бүген татарча диктант акциясе башланып китте. Быел ул 3 көн дәвам итәчәк һәм оештыручылар 1 миллион татарны куллашларга җыена. Татарча диктант татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү мөмкинлеге. Бу чараның тагын бер мәгънәсе бар, ул кайда яшәвенә, ни белән шөгыльләнүенә карамастан барлык милләттәшләребезне туган тел җипләре аша берләштерә. Бүген диктант язучыларның уй-фикерләрен Рания Абдрахманова тыңлады. 27 ил, Россиянең 67 төбәге, 2000 ярым мәйдан. Бүген татарча диктант акциясенең беренче көне. Аны Татарстан белән Башкортстаннан башладылар. Һәр бер язылган җөмләне мин яңадан тагын бер кат укыйм. Казандагы төп мәйдан КФУның филология институты. 2 аудиториядә тулы. Кызлар, егетләр, апа-абыйлар Татарстан халкы теләп килгән. Җаны күңеле белән телгә бирелгәннәр, сөенгән, куангандыр, икеләнеп торганнар, бәлки шушы очрашудан соң безнең телебезгә аларның фикере уңайга үзгәреп китәр. Би тарафлар бәлки уянып китәр. Шуңа күрә бик аз гына чыгым белән миллионнарны уята торган бу искиткеч файдалы чара. Татарларның грамматик яктан үстерә һәм менә мондый татарларның бер җирдә җыелышуы, ул ниндидер бер бәйрәм хәтта. Ел саен катнашам бу чарада. Миңа бик кызык һәм татар теленең дәрәҗәсен күтәрүдән үземнән инде бер өлеш кертү өчен дип киләм. Бу безгә әлбәттә бик кирәкле чара, чөнки хәзер минем татар теле дәресләре юк. Мин университетта укыйм башка юнәлешкә. Шуңа күрә миндә хәзер менә шул татар телендә язу ниләре инде юк, әзрәк. Мәктәптә укганда бер тапкырда татар дәресе булмады, татар тел дәресе булган. Шуңа күрә менә быел кызык булып китте, мен әйтәм. Әйдәле, сынап карыйм, булдыра алырмы микән, юк микән. Татарча диктантның беренче көненнән үк без дә акциягә кушылырга булдык. Моның өчен безгә менә шушындый кәгазьләр һәм каләмнәр тараттылар. Иң беренче итеп исемне, фамилияне, безнең кайсы төбәктән булуыбызны һәм телефон белән сер сүзне язырга кирәк. Димәк, башладык. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шул кадәр көчле тәэсир итә икән? Татарстан халкы өчен Гомәр Бәширов әсәреннән өзек сайланган. Бүген аны ТНВ каналын карап тыңлап язырга мөмкин иде. Милли китапханә бинасында текстны филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин укыды. Танылган шәхесләр шунда ук язды да. Язар өчен, укыр өчен, фикер йөртер өчен, сөйләшер өчен безгә барыбер белем кирәк. Татар телен уку, татар әдәбиятында сөйләшү бик мөһим. Укырга кирәк, гәҗитләр укырга кирәк, китаплар укырга мөһим, китап укырга кирәк, чөнки янсыз татар телен яхшы итеп аңлап һәм яхшы итеп сөйләшеп тә булмый. Онлайн һәм офлайн режимда татарча диктантны бүген йөзләгән җирдә яздылар. Мәктәп, китапханә, хәтта мәчетләрдә дә. Бу кадрларда менә Айдар Сәлимгәрәев җитәкчелегендә мөхәррирләр диктант яза. Бу кадрларда башкаланың башкарма комитеты хезмәткәрләре, ә монда Татарстанның иҗтимагый палатасы вәкилләре. Җаннарны тетрәндереп җибәрә. Миллион ярым татар яшәгән Башкортстанда ел сайын бу чарага кушыла. Монда акцияне уздыру өчен диктант.татар сайтында 63 мәйдан теркәлгән. Милләттәшләребез җыелышып туган телнең камиллеген генә тикшереп калмады, ә туган тел әдәбият турында фикер алышты. Былтырда катнашырга исәбем бар иде, тормыш мәшәкатьләре белән килә алмадым инде катнашырга. Ә быел ишеттем, мин инде булган эшләрем ташлап катнашырга уйлап килдем. Мин үзем нефтяной университетын студенты. Мин бик татарча белмим, но өйрәнәсе килә. Шуңа килдем. Быел диктантны бөтен дөньяда 3 көн язалар. Узган еллардан аермалы буларак аны кәрәзле телефон һәм клавиатура ярдәмендә дә язырга мөмкин. Иртәгә ТНВ каналында Россия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез өчен Ибрахим Сәләховның Томаннарга төренгән яшьлек әсәрен Фирдүс Гыймалтдинов укыячак. Якшәмбе көнне ТНВ Планета каналында чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек әсәреннән өзекне Фәнис Җиһанша укыр дип планлаштырыла. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Татар диктанты акциясының башлануы турында президент Рөстәм Миңнеханов бар дөньяга үз инстаграмында хәбәр итте. Ул монда ролик куйган һәм диктант үтәчәк көнне трансляциясе вакытында язып куйган. Билгеләр җыелмасы булып, калмасы өчен әзрәк, башны да эшләтергә кирәк.
Әдәби әсәрләр уку өчен хәзер китапханәгә дә барырга кирәкми. Татарстан китап нәшрияты әдәби автобус дигән проектка алынды. Танылган язучы, шагыйрьләр иҗаты белән шәһәр транспортында барганда танышырга мөмкин. Аудио һәм электрон китапларны махсус QR-код аша кереп, бушлай уку яки тыңлау мөмкинлеге дә бар. Шулай ук автобуста язучыларның үзләрен дә очратырга була. Халыкка шигырьләр укыйлар, иҗатлары белән кызыксынучылар табылса, автографлар калдыралар. Алар арасында бүген Рукай Зайдулла, Юсер Ихсанова, Гүлисә Батталова, Рифат Салах кебек танылган язучылар бар иде. Bunday avtobusda шушындай китаплар алу, китаплар белән танышу һәм язучылар белән язучылар белән танышу мөмкинлеге булу миңа калса ул бик кызыклы. Китапларны соңгы вакытта начар укыйбыз бит инде. Менә китаплар турында шундый булгач кызыксынып киттем әле, үзем дә карап бардым менә буларны. Башка яңалыкларга күчәбез. Татарстанда инженерлар әзерли торган яңа буын мәктәпләре барлыкка киләчәк. Бу хакта бүген Россиянең Сәләт һәм уңыш фонды җитәкчесе Елена Шмилеваның Казанга эшлекле сәфәре вакытында билгеле булды. Ул республикада сәләтле яшьләрне үстерү һәм аларга ярдәм итү ничек оештырылганын күрде. Инвестицияләр үсеше агентлыгында һәм күп профильле лицейда да булдылар. Сәләтле яшьләр Татарстаннан кая күчеп китә, аларны үзебездә ничек калдырырга? Илгиз Шәкүров шул хакта. Елена Шмилеваның Татарстанга эшлекле сәфәре Рөстәм Миңнеханов белән очрашудан башланып китте. Хөкүмәт йортында узган очрашуда сәләтле яшьләрне барлау һәм аларга ярдәм итү турында сөйләштеләр. Якын арада Россиядә инженерлар әзерли торган яңа буын мәктәпләре төзелергә тиеш. Аларның берничәсе Татарстанда булачак. Мы увидели здесь у вас те проекты, которые представлены и развиваются, очевидно, составляют основу экономики, нуждаются в новых кадрах. Сәләтле яшь буын үстерү турында сөйләшү Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгында дәвам итә. Түгәрәк өстәл янында министрлар, югары уку йортлары ректорлары, төрле оешма җитәкчеләре, Талантлар университеты, сәләтле яшьләр өчен булдырылган иң уңышлы проектларның берсе. Аның нигезендә сәләтле яшьләр өчен профильле уку сменалары оештырыла. Безнең төп максатыбыз алар үзенең киләчәкләрен безнең Татарстанда булган югары уку йортларында күреп һәм безнең экономикада төрле яңа проектларны тормышка ашырырга яшәргә. Лагерьлар эшчәнлеген күчәйтү, укытучыларның белем дәрәҗәсен арттыру, яшьләр өчен җәмәгать урыннары булдыру, тәкъдимнәр төрле. Безгә дөньядагы трендлардан калышмаска кирәк, ди Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгы җитәкчесе. Сәләтле яшьләрне үстерү бер хәл, аларны үзебездә калдыра алу мөһимрәк. Из малых районов республики. Яшьләр башта районнардан Казанга, аннан Мәскәү, Санкт-Петербург кебек шәһәрләргә китә. Аларны үзебездә калдыру өчен тормыш сыйфатын яхшыртырга кирәк. Без бу юнәлештә яхшы эшлибез дияргә була. Чөнки Татарстанга башка төбәкләрдән килүчеләр шактый. Талантлы яшьләрне үстерү буенча һәр яшь кеше үзенә программаны үзе төзүдә катнашырга тиеш. Бергәләп эшләгән вакытта яшьләрне үзләрен катыштырып, аларга үзләренә мөмкинлек биреп, бергә программа төзеп, ул вакытта бөтенесе килеп чыга. Эшлекле сәфәр Казанның 187нче лицейында дәвам итә һәм бу очраклы түгел. Бирдә укучы егет-кызлар арасында Сириус үзәгендә белемнәрен арттырып кайтучылар бар һәм бу хакта хыялланучылар да аз түгел. Россиядә сәләтле яшьләрне үстерү белән шөгыльләнүче Сириус мәгариф үзәге 2015 елда Россия президенты тәкъдиме белән оеша. Анда ел дәвамында ай саен гуманитар һәм төгәл фәннәр, спорт, мәдәният буенча 800-гә якын бала белемен арттыра. Бүген Казан укучылары Мәскәү кунагына үзәк турында сорауларын бирде. Казань у нас даже называют своей школьной столовой ресторан, потому что есть выбор. Соңрак кунаклар 187нче лицей белән танышып та чыкты. Конечно, все сегодняшние технологии. Замана технологияләре һәр балага кайда яшәүенә, нинди гаиләдән булуына карамастан бер тигез мөмкинлекләр булдырырга юнәлтелгән. Гади мәктәп укучысы спорт белән кызыксына икән, аңа профессионаллар шөгыльләнә торган спорт мәйданчыкларына юл ачык булырга тиеш. Бүген без Казанда күрергә өлгергән барлык урыннарда яшь буын өчен зур мөмкинлекләр бар. Гомумән алганда Елена Шмилева Татарстанның мәгариф системасы үсешен югары бәяләде. Безнең тәҗрибә башка төбәкләрдә дә кулланылачак. Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Минзәләнең бер юлы 2 микрорайонына зәңгәр ягулы килә башлады. 450 йорт газ белән җылытылачак. Моңа кадәр халыкка электр энергиясын кулланырга туры килгән. Кышын аена 15 мең сум акча түләгәннәр. Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Пәрдиевлар гаиләсе зәңгәр ягулыкны 4 ел көткән шушы вакыт эчендә аларга кышны замана уңайлыкларыннан башка мишкә утын ягып чыгарга туры килә. Бер елга 10 километр утын китәдер. Уже трубаларны суза башлау белән без газ балады уже сөйнеп йөрдек инде. Электр якканда инде бәясе бик кыйммәткә чыга. Менә хәзер инде Аллага шөкер газ бар. Нәзирә Султановага өен җылыту өчен аена 15 мең сум түләргә туры килгән. Электр энергиясын куллану шулай кыйммәткә чыга. Электр белән пользуюсь, электрическая плита белән.
ике комфортлы электрический плита җитмәсә, тагын берне алып куябыз. Аллага тапшырдык. Минзәләнең Сада һәм Элеватор микрорайоннарындагы 450 гаиләгә газ килә башлады. Зәңгәр ягулык белән республика программасы буенча тәэмин итәләр. Ашарга да тиз пише, өйдә самое главное җылы, экономия бик зур. Газ – это другое качество жизни. Газ тормышны уңайлы итә, ул җылылык чыганагы һәм өйнең яме. Зәңгәр ягулык гаиләләргә бәхет алып килә. 2023 елга кадәр Татарстан районнары һәм бистәләрендә тагын 700 шақрым газ үткәргеч сузу планлаштырылган. Бу меңләгән яңа йортка зәңгәр ягулык килә башлаячак дигән сүз. Микрорайон Садак 4,2 километр газопровод, микрорайон Элеваторный 17 километр газопровод. Монда меңнән артык участок безнең билгеләнгән. Хәзер менә шушы кемнәрнең бу мәсьәләдә үй төзәселәре килә. Без акрын гына аларга бүлеп бирә торган булабыз инде. Монда ут кергән, су кергән, канализация үткәрелгән. Менә бу газ мәсьәләсе дә хәзер шишелә. Татарстанда газны җир участокларына кадәр тулысынча бушлай сузалар һәм бу эшләр республикада 2023 елга кадәр дәвам итәчәк. Минзәлә районыннан Руслан Хусаинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Менделеевскийның Тукай урамындагы дәүләт торак фонды программасы буенча сафка бастырылган яңа йортта фатир ачкычларын бирделәр. 3 ел элек нигез салынган бу үй төзелеп беткәч кулланылышка тапшырылмый тора. Халык югары инстанция вәкилләренә мөрәҗәгать иткәч кенә бус кузгала. Биредә бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, ятимнәр, табиблар һәм яшь гаиләләр яшәячәк. Карина Ибрахимова ятимлектә үскән яңа фатирны дәүләт ярдәме белән ала. Иң элек ире белән биредәге уңайлыкларны карап чыкты. Җылылык кергән, газ плитәсе яңын турында кисәтүче җайланмалар да урнаштырылган. Яшәү өчен бөтен шартлар тудырылган. Хәзер икенче бала алып кайтсак та була инде диләр. Хәзерге вакытта бер генә улыбыз бар. Квартира булгач инде икенчесен уйларга була. С новосельем нас. У всех по традиции кошка, а мы запускаем черепаху. Камалиевлар гаиләсе фатирына беренче булып Ташбака аяк басты. Яңа торактагы тормышыбыз әлеге җанвар гомере кебек озын булсын дип юрыйлар. Моңа кадәр әлеге гаилә күп еллар дәвамында акча түләп кеше фатирында яшәргә мәҗбүр булган. Юлия 20 ел колониядә эшли, хәзер пенсиядә. 2 бүлмәле яңа фатирында улы белән яшәячәк. Люди как раз перед началом Йортны карап чыктык, аны менә дигән итеп эшләгәннәр. Подъездлары да ялт иткән. 60 фатирлы йортны дәүләт торак фонды программасы буенча 2019 елда төзи башлыйлар. Сафка бастырылганнан соң ул үз вакытында кулланылышка тапшырылмый. Быелның маенда фатир көтүчеләр дәүләт думасы депутатына мөрәҗәгать иткән. Шуннан соң мәсьәлә хәл ителә. Инде бирмәсләр дип уйлаган идек. Депутатка мөрәҗәгать иткәннән соң эшләр китте. Тиз генә бирергә тырыштылар. Бүген 60 гаилә фатир ачкычларын алды. Шул исәптән 4 балалы Юлдашевларда. Ир белән хатын Менделеевский үзәк хастаханәсендә табиб булып эшли. Фатирга грант итеп ия булганнар. У нас 4 детей. Безнең 4 балабыз бар. Без Менделеевскийга күченеп килдек. Шәһәр кечкенә булса да безгә бик ошый, яшәү өчен менә дигән. Действительно строили долго. Башта бу йорт вакытында төзелеп бетмәде. Аннары аны кулланылышка тапшырмый тордылар. Менә ниһаять кичә биредә яшәргә рөхсәт ителде. Фатир ачкычлары тапшырылды инде. Быел дәүләт торак фонды республика шәһәр районнарында 280 мең квадрат метр мәйданда 161 йорт төзергә планлаштыра. Бу 5159 гаилә яшәү шартларын яхшырта алачак дигән сүз. Алия Хайретдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда хәзер 12 илкүләм проект тормышка ашырыла. Россия президентының илкүләм проектлары үз вакытында үтәләргә тиеш дип Рөстәм Миннеханов бурыч куйган иде. Казанда төзелгән һәм төзелеп ятучы корылмалар буенча бүген федераль һәм республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә һәм Дума депутатларына экскурсия уздырдылар. Алар арасында Фируза Мәҗитова да бар иде. Естественно, каждый родитель же не может пройти на пищеблок, а здесь они прекрасно все видят. Казанның 101-нче балалар бакчасы мартта ачылган. Демография илкүләм проекты буенча төзелгән. Хәзер монда 350 бала йөри, 18 төркем эшли. 10 из которых групп. 10 төркем 2 яшьлек балалар өчен оештырылды. 2 төркем сәламәтлегендә үзенчәлекләр булган балалар өчен, калганнары мәктәпкә әзерлек төркемнәре. Балалар өчен барлык шартлар бар, түгәрәкләр эшли. Лингафонлы кабинет, роботлар җыю үзәге һәм 3D модельләштерү залы. Төп игътибарны татар-рус инвесторларын өйрәнүгә юнәлдерәләр. Монда балалар өчен заманча җиһазландырылган сыйныфлар бар. Уйнау формасында тәрбиячеләр, анда әкиятләр, мультфильмнар,
кызыклы чаралар аркылы Федераль журналистларга Казан бөҗрасы төзелешен дә күрсәттеләр. Ул 2 ел элек имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча төзелә башлады. Икенче этабын төгәлләгәннәр. Хәзер юллар киңәйтелгән, 4 полосалы һәм тип-тигез. в рамках этого проекта Бу участок яктыртылды, юл билгеләре куелды, җәяүлеләр юлы, тротуарлар рәшәткә белән әйләндереп алынды. Бу участокларда транспорт хәрәкәте икегә бүленгән. М12 яңа трассасының Түбән Кама районындагы төзелешен дә күрсәттеләр. Төбәк икътисады үсеше һәм ил сәнәгате өчен аның файдасын ассызыклыйлар. он входит в целом в проект. Бу юл Европа-Кытай проектына керә. Кама агломерациясенә кергән өлеше КАМАЗ, Түбән Кама нефтехим заводлары өчен аеруча әһәмияткә ия. Сәнәгать тармагының транспорт логистикасын яхшыртачак. Медицина өлкәсендәге яңалыклар да игътибар үзәгендә. Эйдс үзәгендә булачак табиблар менә шундый махсус курчакларда дәваларга өйрәнә. Әлеге симуляторларны Татарстанда ясаганнар. 2 ел элек Владимир Путинга да күрсәткән иделәр. Халыкара кооперация һәм экспорт программасы буенча җайланмаларны Европа, Азия илләренә чыгаралар. Эшләй торган кешеләр менә шушы компанияларда, алар китмәйләр чит илләргә, алар калалар монда. Бүген республикада 12 илкүләм проектны тормышка ашыру буенча эш бара. Фәрүзә Мәҗитова, Рамил Галиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Финико пирамидасы җитәкчелегендә торган хатын-кызларны да кулга ала башладылар. Ни өчен алар судны үзләрен иректә калдырырга күндерә алмаганын Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рөстәм Миннеханов бүген видео элемтә буенча Россия президенты каршындагы спорт һәм физик тәрбияне үстерү буенча берлек утырышында катнашты. Аңа Владимир Путин рәислек итә. Сүз Токиода узган Олимпия һәм Параолимпиада безнең спортчыларның уңышлары турында бара. Балалар һәм үсмерләр спортын тагын да үстерү өчен кирәкле ысуллар да карала. Владимир Путин Россия атлетлары чыгышыннан канәгать, уңышлары кабатлансын өчен дәүләт тә ярдәм итәчәк диде ул. Бүген Казанның юстиция кварталында танылган шагыйрь һәм дәүләт эшлеклесе Гавриил Державинга һәйкәл ачтылар. Катнашучыларны Рөстәм Миннеханов белән Россиянең юстиция министры Константин Чуйченко сәламлый. Шәһәр үзәгендәге бу майданда Россия юстиция министрлыгының Татарстандагы идарәсе, гражданлык инициативалары һәм суд экспертизасы үзәкләре, адвокатлар белән нотариусларның офислары урын алачак. Кварталны майда төзи башладылар. Бушлай юридик ярдәм үзәге эшли инде. Тармак министры белән бүген Рөстәм Миннеханов эш кабинетында да очрашты. Уртак мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Мәскәү кунагы президентка ведомствоның иң дәрәҗәле бүләген Анатолий Конин медален тапшырды. Рөстәм Миннеханов федераль хөкүмәткә корылыкка бәйле рәвештә авыл хуҗалыгына ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Киңәшмәне видео элемтә аша илнең вице-премьеры Дмитрий Чернышенко үткәрде. Анда шулай ук президентның Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров та катнаша. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, быел җәй илнең кайбер төбәкләре шул исәптән Татарстанда корылыктан җитди зыян күрде. Республикада 2,5 миллион тонна ашлык җыеп алына. Президент аномаль эсселек зур һәм кечкенә хуҗалыкларга да зыян салды ди. Шәхси хуҗалыклар да авырлыклар белән очраша. Татарстан президенты Дмитрий Чернышенкога бу теманы хөкүмәт дәрәҗәсендә күтәрүне һәм төбәкләргә ярдәм күрсәтүне сорады. Вопрос надо бы отдельно рассмотреть на правительстве, и оказать поддержку как частному подворью, так и хозяйствам. Таких за все время моя работа 10-й год и в этом году. Алдагы 5 көндә Идел буе федераль округы төбәкләре үз территорияләрен социаль-икътисади үстерү планын булдырырга тиеш. Киңәшмәдә Россия вице-премьеры Дмитрий Чернышенко шундый бурыч куйды. Һәр төбәк 5 алдынгы проектны билгеләргә тиеш, илкүләм дәүләт программаларына нигезләнеп үсеш юлларын тормышка ашыру дәвам итәчәк. Рөстәм Миннеханов бүген Казандагы беренче электробусны да сынап карады. Ул әлегә тест режимында эшли. Президент Казан мэры һәм КАМАЗ генераль директоры белән бергә Тинчурин театрыннан Елга портына кадәр барды. Метро электротранс белгечләре әйткәнчә, электробус газ ягулыгын кулланган транспортка караганда 2 дизельнеке белән чагыштырганда 3 тапкырга арзанрак. Президент электробусларның киләчәге зур дип белдерде. Кытайда һәм Европа илләрендә аларны күпләп куллана башлауларын да искәртте. Без бу автобусны 15 июльдән шәһәр урамнарына чыгардык. Ул 3-нче троллейбус маршруты буенча бара. 15 октябрьгә кадәр йөриячәк. Ул шул вакыт эчендә экологик яктан һәм иң мөһиме акчаны янга калдыру буенча да отышлы җәмәгать транспорты булуын исбатлады. Европейские столицы отвечают. Европа, Москва, лидер. 2000 автобусов. Бу минутларда пирамида күңел ачу үзәгендә халыкара мөселман киносы фестиваленең ябылу тантанасы бара. Кызыл килемнән Татарстан, Россия һәм чит ил артистлары, режиссерлары, продюсерлары узды инде. Вакыйга урыныннан хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова шулай дип хәбәр итә. Айгөл, җиңүчеләр инде билгелеме, Татарстанда төшерелгән кайсы фильмнарны билгеләп үттеләр?
Хәерле кич, Фәнис. Хәзерге вакытта без пирамида күңел ачу үзәгенең эчендә, монда сәхнәдән фестивальнең җиңүчеләрен бүләклиләр, төрле җыр, бию номерларын күрсәтәләр. 1 сәгать элек бөтен дөнья мөселман киносы фестиваленең танылган артистларын, продюсерларын, режиссерларын кызыл келәмнән каршы алдылар. Шулай ук кызыл келәмнән Татарстан киносы йолдызлары да узды. Һава торышы бик яхшы иде. Бүгенге тантанада катнашучыларның кәефләре кебек үк. Кызыл келәмнән шулай ук махсус чакырылы кунаклар, танылган төрек актеры Али Бурак Джейлан, Россиянең театр һәм кино артистлары Ольга Кабо, Евгения Розанова, Азербайҗанның танылган артисты Видади Гасанов та уздылар. 17-нче халыкара мөселман киносы фестивале Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеме белән берлектә уздырыла. Быел әлеге фестивальдә катнашырга теләк белдереп, 45 илдән 584 гариза килгән иде. Аларның фильмнары төрле мәдәниятләрнең тормыш көнкүреше, яшәү рәвеше, рухи кыйммәтләре хакында. Конкурс программасында барлыгы 20 картина катнашты. Шулай ук Татарстан да быел үзенең 14 фильмын тәкъдим итте һәм күптән түгел генә әлеге сәхнәдән нәкъ менә милли фильмнарны билгеләп үттеләр. Мәсәлән, сәнгатьтә гуманизм номинациясендә Татарстанның танылган режиссеры Илдар Ягъфаров «Исәнмесез» картинасы өчен бүләкләнде. Ул Татарстан Республикасы президенты призына ия була. Шулай ук 500 сумлык акчалата премиягә. Шулай ук безнең Татарстан картиналарыннан Солтан Сунгатуллинның «Угылда бию» картинасын һәм узган ел төшерелгән «Әпипә» картинасын иң яхшы милли фильм буларак тәкъдим иттеләр. Әлеге фестивальнең ябылу тантанасы башланганчы без төрле режиссерлар белән аралашып өлгердек. Әйдәгез фикерләрен тыңлап үтик. Безнең мөселман бисә бик кирәк. Монда бит без генә түгел, икенче илләрдән кеше килә. Анарсын яшь кино төшерүчеләр күрә бу фильмнарны. Шуңа да безнең өчен ул бик кирәк фестиваль. Үз фильмыбызда без төрле мәдәниятләрне күрсәтәбез. Шуңа да Татарстанна килеп күрү, мондагы мөхиткә чуму безнең өчен бик кызыклы булды. Исезгә төшерәбез, мөселман киносы фестиваленең төп максаты ул фильмнар аша үзара толерантлыкка, дуслыкка чакыру. Шуңа күрә инде монда иң мөһиме җиңүдә түгелдер, ә иң мөһиме катнашу, төрле режиссерлар, төрле артистлар белән үзара аралашу. Әйтеп үтәргә кирәк, быел гына 10-тәгә якын килешү төзелгән иде төрле төбәкләрнең киностудияләре арасында. Һәм быел да фестиваль шушы матур максатка иреште дип әйтергә кирәк. Һәм инде Фәнис ахырдан әйтеп үтәсем килә. Халыкара мөселман киносы фестивале ул Казаныбызның аерылгысыз бер мәдәни чарасына әверелде. Рәхмәт, Айгөл. Мөселман киносы фестиваленең ябылу тантанасыннан минем хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова иде. Сирәк очрый торган кыйммәтле җиңел автомобильләр, тарихка кереп калган йөк машиналары, күз явын алырлык мотоцикллар, буларның барысын да Казанның Акбар Ретро Cars күргәзмә үзәгендә күрергә мөмкин. Анда Сталин йөргән машинадан алып Дакарда катнашкан КАМАЗга кадәр бар. Замечательный автомобиль. Әлеге күргәзмәгә килеп кергәч, үзеңне автосәнәгать тарихына эләккән сыман хис итәсең. Акбар Ретро Cars күргәзмә үзәгендә 20-нче һәм 21-нче гасырдагы 40лап сирәк очрый торган ретро автомобиль һәм мотоцикл тәкъдим ителгән. Акбар Ретро Cars күргәзмә комплексы монда даими рәвештә эшләячәк һәм һәр көнне иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 8-гә кадәр киләүчеләр монда кирип экспозицияны карый алачак. Биредә тикшереп кертә торган инновациялы биометрия системасы эшли. Ул Акбарс банкының шәхси технологиясе. Керү билеты өчен акчалы да онлайнда түләп була. 10-тән артык мотоцикл арасында легендар серияле беренче модель 1946 елда чыгарыла башлаган һәм ул бүгенге көнгә кадәр җитештерелә. Өстәмә мәгълүмат алу өчен залда сенсорлы интерактив экран эшли. 140 Mercedes. Машиналар арасында данлыклы чит ил техникасы белән бер рәттән совет автомобильләре дә зур урын алып тора. Сталин, Жуков һәм башка югары дәрәҗәдәге җитәкчеләр йөргән машиналар да бар. Бу күңел ачу урыны да. Сәхнәдә булачак, тавыш җайланмалары, ут җайланмалары барысы да каралган. Моннан артык әле безнең интерактив зоналар бар. Алар да шулай ук төрле чаралар өчен кулланырга мөмкин аларында. Хәтта үзеңне машинада йөргән сыман хис итү өчен гидравлик системадагы ралли-кросс автомобиле симуляторы да бар. КАМАЗ мастер машинасы һәм башка тарихи йөк автомобильләре беркемдә битараф калдырмый. Күргәзмә Казанның Оренбург трактында 5-4 йортында урнашкан. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бары тик сентябрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 26766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы көн 12 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава, температура 14 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Мензелеевскида болытлы 13 градус җылы. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми, температура 14 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Бай Чүпрәлдә сүрән көн 15 градус җылы. Чистай Нурлатмамады Ширмешәндә явым-төшемнәр көтелми, 14 градус җылы. Төнлә республикабызда 4-6 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Без иң яхшы табибларны чит илләрдән эзләргә күнеккән, әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Ост медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Ост медицина үзәгенә рәхим итегез. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, көндез 14-16 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%, җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.